Һуңгы арала радикализм һәм экстремизм дигән төшенчәләр бик күбәйде еш ишетелде Рәсәй буенча. Бұл инде берһенә ләсер түгел. Без дә ситтә ятып калманык. Бұл инде үз теләгебезнән чыктык бұл сәфәргә һәм инде без яңлышмаганбыздыр дип уйлыйм. Чөнки фундаменталь ислам, фундаменталь ысын ислам булып калырга тиеш. Ә инде калган течениелар дип әйтәйек инде, алар инде тап шул экстремизмга, радикализмга керә дип уйлыйм. Бүген без халыкка yetkерәсәк, ниндәй мына агымдар бар икән ислам исендә һәм ниндәй уларның нимәлә куркынычлыктары уларны халыкка аңлатырга тырышырбыз. Эскелек дигәндә проблема бар инде. Эскелекне дә бетерергә тырышырбыз иншалла. Наркоманияга ла каршы бул акция һәм шундай ук экстремистик төрле агымдарга каршы һәм Алла бирһә иншалла халыктың һәр бер яшь кешенең йөрәгенә yetkерергә тырышырбыз. Һәр бер ишеккә шакырбыз.